Актаныш районында фән олимпиадалары тамамлангач, яңа ел бәйрәме алдыннан җиңүчеләрне һәм остазларны тәбрикләделәр. Уку елы ахырында республика күләм олимпиадаларында җиңүчеләргә ирешкән мәктәпләргә 500 мең сумлык акчалата бүләк тапшырыла. Танаттанадан безнең чираттагы репортаж. Быел олимпиадаларның муниципаль этабында Актаныш мәктәпләреннән 5678 укучы катнашкан. Татар теле, математика, физкультура, рус теле, тормыш иминлеге нигезләре, инглиз теленнән катнашучылар аеруча күп булган. Кызлар малайларга караганда белемгә күбрәк омтыла. Мәктәпләрдә генә түгел, бүләк үзәгендә дә укучылар төрле фәнни өйрәнүләр, укулар, тренинглар эшләде. Республика олимпиада үзәге белән балалар бакчалары 1-6 сыйныфлар өчен олимпиадалар оештырылды. Актаныш районында олимпиада җиңүчеләрен котлау тантаналары да башкаларга үрнәк булып тора. Төрле форматта хезмәттәшлек ныгый. Сезнең монда үзегезнең олимпиада үзәге эшләп килә. Эшләгән күренә. Менә хәзер карап утырам, чыгышларга карап утырам, нинди игътибар бирелә балаларга. Ничек иттереп аларны котлыйлар. Укучыларны фән олимпиадаларына әзерләүдә Казан федераль университеты да лайыклы эш кертә. Биология, технология, тормыш иминлеге нигезләре фәннәреннән җиңү яулаган укучыларны һәм остазларны университетның Алабуга институты ректоры Елена Мерзон котлап үз бүләкләрен тапшырды. Район мәктәпләре арасында Актаныштагы 2нче урта мәктәп коллективы 1нче урынны яулады. 2нче урында сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат. 3нче урында 1нче Актаныш урта мәктәбе. Байсар, Яңа Әлем, Мария суык суы, Пучы, Татар суык суы, Киров мәктәпләре дә югары нәтиҗәләр күрсәтте. Җиңүчеләр лаеклы бүләкләрен алды. Олимпиада хәрәкәтенә катнашкан мәктәпләр балалар алар бер вакытта да югала торган балалар булмыйлар. Һәм ул республика буенча алсаң да, район буенча алсаң да, уку сыйфатыннан югарак дәрәҗәгә күтәрү өчен нык тәэсир ясый торган хәрәкәт. Шулай булгач, без моңа игътибар иттек, һәм ел саен без аны камилләштерәбез дип әйтергә кирәк, һәм киләчәктә дә без моңа игътибар итәчәкбез. Бәйрәмне балалар сәнгать коллективлары чыгышлары бизәде. Актанышлылар киләчәктә җыр биюдә генә түгел, фән күгендә дә үз йолдызларын кабыздыра әле. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.